Тукай киләсен белсәләр, артистлар бик дулкынлана торган булганнар. Һәм Тукай махсус рәвештә дә еш кына театрга килүен алдан хәбәр итмәгән. Чөнки ул театрга килсә, һичшиксез ниндидер тәнкыйть мәкаләсе язган, спектакльне язып чыккан, ул гадәттә килә һәм арткы рәтләргә һәрвакыт Тукайга иң алгы рәттә урындык калдыра торган булалар. Тукай килсә дип инде. Ләкин Тукай еш кына ул урынга утырмыйча, арттан кешегә, артистларга күренмичә генә, арткы рәтләргә барып, сөялеп, спектакльне карый һәм еш кына аны спектакльдә күрмиләр, ләкин икенче көнне Тукайның әлеге спектакль турында мәкаләсе басылганнан соң гына аны спектакльне караганлыгы ачыклана торган. Ул татар милләтенең киләчәгендә, татар мәдәниятенең киләчәгендә алдан һәм бик күп елларга алдан күрә алган. Татар театры өчен, мәсәлән, башлап йөргән бит инде, татар театрын үстерүне ни дәрәҗәдә мөһим икәнен аңлаган. Менә без еллар үткәч бит аны шулай ук аңлыйбыз. Никадәр мөһим булган татар театрының, татар мәдәниятенең, безнең милләтебезне үстерүгә дә, телне үстерүгә дә никадәр өлеше зур. 23 елда Тукайның туган көненә, 26 апрельгә, безгә мәдәният министрлыгыннан вазифа йөкләнде дип әйтик инде. Менә шушы Тукай көннәрен Ират Хәсән Аюпова ниндидер гадәти булмаган форматта эшләргә сорады. Гадәти булмаган формат дигәндә ул күзаллады ниндидер театральләшкән спектакль форматында. Менә Ират Хәсәнның Тукайны гадәти булмаганча ачырга дигән сүзе безгә мөгаен этәргеч һәм менә шул этәргечтән туды. Әлбәттә, анда режиссер Айдар Җабаровның алынуы шуннан башланып китте. 23 елда аны бик әйбәт кабул иттеләр. Әлбәттә, тәнкыйть тә булды, төрлечә була һәм шуннан соң спектакльгә үстерү инициативасы белән инде Камал театры мөрәҗәгать итте һәм без аны кече сәхнәдә эшли башладык. Менә шундый инициативага корылган һәм яшьлек дәртенә, энергияга корылган шундый эш буларак башланды ул. Тукай безнең күзаллавыбызда итекләр кимәгән һәм икейөзле булмаган. Ул Казанга да нинди бар шундый булып килеп кергән. Аны хәтта Алискар Камаллар Йомышчы малай дип кабул иткәннәр һәм Йомышчы малай гына булган кыяфәтле Тукайның бөек Тукай икәнен алар соңрак ачканнар. Һәм безнең спектакльдә дә ул менә шулай әкренләп ачыла. Аның теге Йомышчы малай кыяфәте артында нәрсә торганы, нинди язмыш торганы, иҗатының зурлыгы соңрак ниндидер зураеп ачыла. Шуңа күрә Тукай битлекләр кияргә теләмәгәнгә, без дә аны тамашачы каршы